Bizning жылы мотор әңгәмә булды. Беренче өлеше хәзер тагында жылырак итеп сөйләшик әле Гөлнур ханым. Икенче өлешне дә тапшыруыбызның ачыктан ачык әңгәмә. Сез инде менә танылган заводның кадрлар бүлеге белгече. Иҗаттан хайран гына ерак вазифа, шулай булса да иҗат уты сезнең күңелегездә бер вакытта да сүнмәгән. Кирсенчә төрләп янып кына киткән. Шушы иҗат утының сүнмәвенең төп сәбәбе нинди соң? Нәрсә аны сүндермәде, саклады бу елларга кадәр? Мин уйлыйм инде аны табигатьтән бирелгән нәрсәне аны бит инде теге басып кына сүндереп булмый утны. Олай итеп кенә мин әле үзем ут йылдызлыгы астында туганмын име. Дөрлисе ялкын дөрлиячәк. Шуны әйтәсез. Ялкын дөрли, аны бер нәрсә дә баса алмый икән. Суда, утта дигәндәй заводтагы станок тавышлары да минем өчен бер илһам чыганагы булып тора. Менә әйтәм бит инде. Төрле тавышларга минем һәрбер тавышны үземә музыка кебек иттереп, бер мотив кебек иттереп кабул итеп алам. Бер кызык нәрсә сөйләп алыйм әле. Мин инде гомер буе урынны эшләдем, начальник, җитәкче. Җитәкче булып эшләдем 10 ел буе. Аңарчы мастер булып эшләдем. Заводның бөтен технологиясын, чертежларын бөтен Яттан беләсез. Беләм, әйе, бөтенесе дә диярлек минем кул аркылы узды. Укыганда да тырышып укыдым. Кызыл диплом белән бетердем бит. Әйе. Әйе, мин үзем журналистика бүлегендә укырга тиешим. Репортаж дигәннән менә шул бит инде гел төшереп, репортажлар ясап, анда кешегә шулай гел кулда телефон, гел шундый әзмәс шундый репортаж. Кызык. Бүгенге тапшыруда сез аз гына булса да үзегезнең кәсебегездә, балачак хыялыгызда. Шулаймы? Әйе, әйе. Мин эшкә бара торган җирдә, анда кеше кайвакыт вообще кеше булмый ул тирәдә. Мин шул аралыкка керсәм, бу минаны җирем инде бу минем взлетный полоса дим. Шунда керәм дә, очыш юлы бу минем. Илһам киләме? Әйе, шундый мин киләм дә инде, мин наверное шул теге самолет төзү заводында эшләгәнгә күрә, такой шундый взлет булгандыр, пирамиданың ишенә менеп киткәнмендер башта вакытта. Шуның ярдәме, шуның белән мин аны нитәм бәйлим дә бер уйласам. Шунда керешкән мин бер алга карыйм, бер артка карыйм да, бер кеше булмаса, кычкырып торып җырлап җибәрәм. Кеше юк, барам, җырлый барам. Шуннан мен кызлар әйтәләр, Гөлнур Файзулловна, нәрсә сез монда эшләп йөрисез бу заводта диләр инде. Нишләп алай дип әйтәсез? Гомер буе әйтәм, мин монда инде бу минем туган җыртым шикелле, икенче туган җыртым шикелле. Сез бит бик матур җырлыйсыз. Әйтәм, каян беләсез аны? Мин әйтәм. Беләбез инде, без бит ишетеп торабыз. Алар тегендә штабилерларда мин кеше юк дим бит, алга карыйм, артка карыйм, кеше юк. Алар штабилерларда мине тыңлап утыралар икән. Сез чыннан да маҗаралар яратасыз икән. Менә Катун елгасы буенда шаман белән генә калып утыраучыкта адашкансыз инде, куткару авазы салгансыз. Америка бизнесменнарына миллионнар эшләргә өйрәнәсез. Сез маҗаралар яратасызмы? Хәзерге вакытта бит инде нинди дә булса артистан, әйдә мине белән эшләргә шул компанияга, сетевой компанияга, хәзер бик каты модага кирип китте бит инде. Замана модасы. Замана модасы, но ул бик артта калган мода хәзер. Аны әллә качан башларга кирәк иде. Хәзер бөтен кеше теге эшсез, нисез утырган вакытта кешенең бит инде акчасы да юк хәзер ул әйберләрне сатып алырга. Бу тотынып эшләп алырга менә дигән бер кәсеп. Мин үзем анда регистрация ясап куйган ансы. Но минем аңа просто-напросто вакыт җитмидер син әйткән вакытта. Баштарак беренче инде чынлап торып күзләр кабынып китә. Менә киләчәктә яшәр өчен аның бик зур менә этәргеч шул. Теге үз-үзеңгә ышанып карыйсың, син беркемгә дә бәйле түгел. Үзен, үз юлын үзен салып, үзен шуннан бара аласың. Ирекле кеше. Ирекле кеше, әйе. Шулай итеп, мин андый нәрсәләргә бер кайчан да кире какмадым, чакырган җирләргә бардым. Шуңа күрә инде бик күп сәяхәт итәргә туры килде.